Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Бәрәңге бәясе кыйммәтләнде. Бу ни белән бәйле? Ярдәмчеләр генә түгел, зур йөрәкле һәм бик күп бурычларны башкаручы үз эшләренең чын усталары Чаллыда халыкара шәфкать туташы көнен билгеләп үттеләр. Бәрәңге үсте, тик бәядә генә. Росстат мәгълүматларына караганда, икенче икмәкнең 1 килограммы өчен кимендә 85 сум түләргә туры киләчәк. Ягъни бәрәңге узган ел белән чагыштырганда 147%-ка кыйммәтләнде. Безнең төшерү төркеме аның бәясен белү өчен базарларның берсенә юл тутты. Хәзер Чаллыда үзебезнең ил бәрәңгесен саталар 1 килограмм 90 сумнан да ким түгел. Эшмәкәрләр әйтүенчә, бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 3 тапкырга диярлек кыйммәтрәк. Сатып алучылар да кыйммәтләнүне сизгән. Она подорожала, потому что вырос спрос, то есть нашей картошки не хватает, соответственно, надо привозить импортную, как я считаю. Подорожание, да, действительно заметила. Даже и на рынках, и в доставках суммы прям по 400 рублей за 2 килограмма. Очень дорого. Отношения тоже, естественно, негативные. Эшмәкәрләр хаклар арту дефицит белән бәйле дип аңлата. Үзебезнең бәрәңге запасы бетеп бара. Сатучылар калган бәрәңгене саталар. Җәй көне даими һәм мул яңгырлар аркасында бәрәңге чыри башлады. Уңыш югары түгел иде, ләкин башка сәбәпләр дә бар. В 23-м году в России был рекордный урожай картофеля, собрали очень большой, и его негде было хранить, потому что у нас в России на сегодняшний день нет, конечно, больших современных хранилищ. И очень много сгнило. Поэтому фермерам невыгодно выращивать картофель. Они очень много сократили плантаций. Сатуларда кимеде инде, потому что чөнки бәяләр артты. Теге елны чиләген 250-гә сатсак, 200 дә сатып була, бу ел инде 350. Аннан да төшерергә бик җай юк. Үзебезнең бәрәңгедән тыш базарларда Мисыр һәм Азәрбайҗаннан да кайтканнан сатып алырга мөмкин. Әмма ләкин алар тагын да кыйммәтрәк диләр эшмәкәрләр. Сегодня у нас поступил азербайджанский картофель по цене 160 рублей за килограмм. Ну, цены, конечно, отличаются с того года. В том году рублей 80-70 за килограмм продавали. В этом, считай, почти в 2 раза подороже идет. Бәрәңге бәясе июльдән дә иртәрәк төшмәячәк ди белгечләр. Аларның сүзләренә караганда, нәкъ менә шул вакытта Чаллыга үзебезнең бәрәңгенең иртә өлгерүче уңышын китерә башлаячаклар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Ярдәмчеләр генә түгел, зур йөрәкле һәм бик күп бурычларны башкаручы үз эшләренең чын усталары Чаллыда халыкара шәфкать туташы көнен билгеләп үттеләр. Энергетик мәдәният йорты сәхнәсендә иң яхшы шәфкать туташларын бүләкләү белән концерт программасы оештырылды. Моннан тыш масштаблы пленар утырыш узды. Анда әлеге өлкәдә кадрлар кытлыгы турында фикер алыштылар. Тулырак Лилия Гатина материалында. Республика буенча уртача медицина персоналы белән тәэмин ителеш 84,5%-ны тәшкил итә. Саннар начар түгел, әмма зур булмаган кытлык бар дип сөйләде республиканың сәламәтлек саклау министры урынбасары Вера Семенова. Есть выплаты, которые не облагаются налогом, и они выплачиваются, достигая для средних медицинских работников до 35 тысяч к основной зарплате. То есть и средняя заработная плата сегодня составляет 65-70 тысяч. Это для молодого специалиста, у которого нет ни опыта, ни стажа. Я думаю, что это неплохая заработная плата для средних медработников. 100 укучының 80% белгечлеге буенча республика медицина учреждениеләренә эшкә урнаша. Декрет яллары һәм югары уку йортына керү искәрмә булып тора. Ранее готовились среднемедицинские работники 3 года, то, что касается сестер, лаборантов и других специалистов. Сейчас это год и 10. То есть в этом году будет двойной выпуск специалистов, и мы планируется то, что кадровый дефицит все равно снизится. Аларның елмаюлары борчуларын баса, ышанычлы тавышлары көч бирә. Шәфкать туташлары һәр вакыт янәшә, авыр вакытларда алар тәрбиялиләр, дарулар бирәләр, тагын сүз белән ярдәм итәләр, пациентларга кайгырту һәм җылылык белән карыйлар. Очень много медиков, врачей, у папы 2 брата. Врачи-хирурги были, 2 брата ветеринарных врача. Мои двоюродные сестры
тоже все в медицине. И я пошла по этим стопам. С 9 лет я поняла, что буду оказывать помощь пациентам. Сейчас я работаю в реанимации, в самом сложном отделении Республиканской клинической больницы. Можно считать это сердцем нашей клиники. Я надеюсь, что в наше медицинское сообщество, наши ряды медицинских сестер будут приходить наши студенты наших колледжей, продолжать нашу профессию и продолжать династию медицинских сестер и медицинских работников. Иң яхшыларны котлау һәм бүләкләү авыр хезмәт өчен алкышлар Яршалыда халыкара шәфкать туташы көне нәкъ шулай узды. Как говорит наш мэр Наиль Гамбарович, и как сегодня уже звучало со сцены, люди – это самая главная ценность. Низкий вам поклон за ваш такой сложный, но такой необходимый труд. Бәйрәм азагында Яршалы медицина күллияте студентлары 5-нче шәһәр хастаханәсенең офтальмология бүлеге шәфкать туташы Эльзира Ибрахимова белән бергә республиканың барлык шәфкать туташларына иҗади бүләк әзерләделәр. Әлеге өлкә хезмәткәрләре гимнын башкардылар. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ярты гасыр кулга-кул тотынышып, тантаналар сарайында гаилә тормышы юбилярлары парады узды. 50 ел бергә гомер иткән 5 парны кутладылар. Тәҗрибәле парларның киңәшләрен хезмәттәшем тыңлады. Харис белән Галия Яһудиннар Чистай районында туй үткәрәләр, аннары Чалыга күчәләр. Харис Минхайыр улы КамАЗда, Галия Минвали кызы җәмәгать туклануы өлкәсендә эшләгән. Монда аның бернидә секреты юк шикелле. Менә 50 ел вакыт узып китте. Анда зур тырышлык, эшчәнлек кирәк, хезмәтне сөяргә, ватанны сөяргә һәм гаиләңне сакларга, балалар үстерергә. Менә аның бөтен ни шунда. Һәрберсенә шулай канагат булып, иптәшем белән бергә шулай гомер кичердек. Эш белән эштә, балалар үстерүдә бүтән нәрсә инде аны. Хатын кызның бит. Башка эшләре, үй эшләрдә җитәрлек. Бергә эшләгәндә күңелле. Шулай гомер үтеп китте, 50 ел үтеп киткәнне сизми дә калдык. Без бик шатбыз. Шуның кадәр матур гаиләдә үстергәннәр нәренә. Алар безнең пример, безгә генә түгел, бөтен безнең туганнар өчен пример. Бик яратабыз, бик шат, котлыйбыз. Парларны шәһәр мэре урынбасары Ирина Сәгыйдуллина котлады һәм Наил Мәхдиев исеменнән истәлекле бүләкләр тапшырды. Мы просим вам передать свои самые наилучшие поздравления, пожелания здоровья, счастья, благополучия и всем вам, дорогие друзья, мирного неба над головой. Шәһәрнең иҗат коллективлары шулай ук юбилярларны котладылар һәм музыкаль чыгышлар тәкъдим иттеләр. Лилия Гатина, Сергей Бильданов, яңалыклар. Африка шоқыра Татарстан Республикасында Африка корпусына жию дәвам итә. Бу Россия оборона министрлыгы бүлекчәсе. Сойлап алу пунктлары Казанда Сибир тракты 20 адресы буенча һәм Чаллыда Үзәк һәм Автозавод районнары хәрби комиссариатында ачылды. Хәзер теләүчеләргә алдан сойлап алу узу өчен башка шәһәрләргә бару мәҗбүри түгел. Татарстан Республикасында Африка корпусына жию буенча рәсми сайт булдырылды. Анда ташламалар һәм түләүләр, кандидатларга таләпләр, ярдәм чаралары һәм башкалар турында тулы мәгълүмат алырга мөмкин. Выплаты от Татарстана 2 миллиона 100, это единовременная выплата, и 400 тысяч от Министерства обороны. Льготы согласно закону о статусе военнослужащего, все, что предусмотрено военнослужащим по контракту. Бу хәрби ипотека күчергәндә барлык өстәмәләрне саклап калу, әйберләр, кирәк-яраклар һәм корал белән тәэмин итү һәм башка бик күп нәрсәләр. Командировкада айлык хезмәт хакы 230 мең сумнан башлана. Ул ярты елдан башлап дәвам итә. Вакансияләр күп, пешекчеләрдән алып самолет пилотларына кадәр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Вот бы нам новую ванну. Красивую, уютную, стильную. И большую, чтобы купаться.
купаться, как на море. Так едем в магазин «Много ванн». Там ванн, мебели, плитки, целое море. И скидки в этом месяце до 40%. «Много ванн». Симвике 21, остановка 41 комплекс. Приглашаем провести лето в детском летнем клубе. Летний клуб – это ежедневные приключения, море эмоций, новые навыки и умение общения.